Иске Казан музей тыюлыгы бик данлыклы, халык арасында бик билгеле урын. Тарихы белән безнең милләтебездә һәм республикабызның тарихында зур роль уйнап тора. Галимнәр әйтүе буенча, хәзерге Казан 13 гасырда шушында урнашкан булган. Соңгы елларда без бу музейны, тыюлыкның территориясен, музей территориясен хайран аякка бастыра алдык. Менә күреп торасыз, 13 гасырга караган шушындый характердагы Иске Казан территориясе Кремльдә басып торган крепость аякка бастырып куя алдык. Этнографик корылмалар бастырдык. Җил тегермәне, тегермәнчелек, чүлмәк мастерскойлары һәм башка әйберләребез бар. Һәм халык бик яратып килә. Республикабыздан гына түгел, Россиянең төрле өлкәләреннән дә халыкларны кабул итәбез. Инде кешене тагын да киңрәк җәлеп итү өчен, аның ялын дөрес оештыру өчен без ел саен җәй көне эре генә булган чаралар уздырабыз. Шуларның берничәсен әйтеп китәм. Ел саен бездә килеп Сәләт лагеры эшләп китә берәр атна. Ел саен безнең гадәткә кереп китте хәзер республика түгәрәк уены, ягъни ул татар фольклорының үзәге булып тора. Һәрберебез ишетеп беләбездер инде, Лаеш районында уза бит безнең русларның Караван фольклор фестивале. Менә шушы әйберне без башлап җибәрдек, татар фольклорының фестивален шушы безнең җирлектә ул ел саен узып килә. Моннан ел саен уза безнең Восток Запад дип йөртәбез. Болгар чорына караган сугышчылар килеп, монда халыкка күрсәтмә чыгышлар ясап китәләр. Крепость алу, аны саклау, күрсәтмә сугыш уеннары, шул чорларда караган киемнәр, сугыш киемнәре, кораллар, халык һәм инде кешегә атып карарга да мөмкинлек була. Һәм шул вакытта нинди ризык ашаганнар, нинди шартларда яшәгәннәр, нинди шартларда пешергәннәр, шуларны күрсәтәләр һәм аларны авыз итеп карарга мөмкин була. Быел бу 8 июльдә планлаштырылган. Моннан тыш тагын кабул итәбез мәктәпләрнең чыгарылыш кичәләрен, соңгы звонок кебек әйберләрне һәм инде берничә тапкыр соңгы гына концерт фестивальләр ясап алабыз. Болай көндә ачыкмы сезнең ишекләр? Ял көннәре, гаилә кешеләре? Ял көне дә ачык безнең. Туйлар килә аламы? Килә ала. Без туйларны да кабул итәбез. ЗАГСтан соң, язылышканнан соң безгә монда яшь парлар килә. Аларны сценированный ни белән музейда кабул иттерәбез. Алар кул белән ашлык тарталар, ипи пешерәләр, кияү белән кәләш утырып чәйләр эчәләр, бер-берсенә бүләкләр бирәләр. Менә шундый кызыклы фонда фотоларга төшәләр, видеога төшәләр. Шушындый әйберләр оештырыла. Безнең эш көннәре ялсыз. Җәйге чорда, язгы чорда ялсыз эшлибез. Һәр вакытта да килергә мөмкин. Предварительно шалтыратсалар, корпоратив коллективларны да кабул итә алабыз. Алар монда үзләренең ялларын, һәртөрле спорт уеннарын оештыралар. Бу безнең инде гадәткә кереп киткән күренеш. Универсиада туристлары өчен кызык булырга мөмкин монда. Универсиада туристлары белән бүгенге көндә бер-ике туристик агентство белән сөйләшенгән. Шушы универсиададан соң безгә көтелә где-то 500 кеше. Бу инде республикага килгән кунакларны алып киләләр алар безгә. Республика универсиада беткәннең икенче көне. Димәк, Болгар белән бергә Иске Казан да күтәрелергә мөмкин. Алла бирса, без моңа бик өметләнәбез.